Музейдар тормышының иң төп ел вакыйгаһы быел Бөтәрәсәй музейдар төне акцияһы 15 майда үтә. Тамашачыларда нимә көтә? Быелгы сараның үзенчәлеге нимәлә? Һаумһыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсем Әйштанова. Программабызның кунагы Башкортостандың Милли музее генераль директоры Альбина Ярмолина. Һаумһыгыз. Һаумһыгыз. Шулай итеп, тамашачыларда быел музейдар төнендә ниндәй тамаша көтә? Традицион рәвештә Бөтә дөнья музейлары тәэминде 18 май алдынан, Бөтә дөнья музейдар көне алдынан акциялар үткәрә. Иң сагыу мәдәни мәгариф сараларының береһе ул музейдар төне акцияһы. Европа илләре 2000 елдар башынан үткәрә башлаһа, Халыкара музейдар советы тәкъдиме менән 2005 елдан музейдар төне үткәрелә инде. Ул елына бер тапкыр үткәрелә торган сара һәм Россия музейдары ла ошо халыкара акцияга кушыла. Безнең республика музейлары 11 тапкыр әүдем рәвештә катнашасак. Быелгы музейдар төненең үзенчәлеге нимәлә? Елдагыса һәр музейдар төне акцияның девизы булдырыла. Әгәр дә үткән елы пандемия сектарында без бөтә сараларды онлайн форматка күсерһәк һәм ул символдар девизы астында үтһә, Бөек Еңүнең 75 еллыгына арналга, быел иһә без үз юнәлештә үз теманы хайланык. Беренче тема ул музейдардан да киңрәк дигән форматта узасак инде ул Россия буенча фән һәм технологиялар елына багышланган. Музейларда, коллекцияларда фән һәм технология казанышларын, кешелектең казанышларын сагылдырган экспозициялар булдыру, күргәзмәләр, лекториялар, билдәле галимнәрне сакыру буенча эш алып барасакбыз, аңлатасакбыз һәм фәнде популярлаштырабыз инде. Икенче юнәлеш ул быел Россия дәүләтебездә, Башкортстанда, илебездә 6-нчы Бөтә дөнья фольклориада кунактарын каршы аласакбыз һәм шул форматта музей хезмәткәрләре лә үз программаларын булдырды, төрле мәдәни саралар үткәрәсәкбез инде. Осталар менән острашулар, ниндидер осталык дәресләре мугаенда. Осталык дәресләре шундай юнәлештәрдә эш алып барабыз. Өченче тема блок төбәтәбендә ул сәламәтлек елына багышланган. Республикала быелгы елның төп темаһы һәм музейдар үзләре генә түгел, китапханалар, театрлар, җәмәгать оешмалары, корылтай оешмалары менән бергә төрле саралар узгарасак. Шулай итеп, үз юнәлеште, үз үзенчәлектә билдәләп үттек. Димәк, быел музейдар ысынлап та бары тик музей экспонаттарын гына тәкъдим итмәй, киңрәк юнәлештә эшләй дип әйтергә мөмкин. Шулай да нинди уникаль экспонаттарны күрү мөмкинлеге бар? Музейларның коллекциялары бик бай һәм үзенчәлекле. Безнең республикала 96 музей эшләп килә. Ул дәүләт музейлары, муниципаль музейдар, калаларда, райондардагы һәм шәхси музейлар бар. Һәм һәр береһе үз программасын тәкъдим итә. Кайберләре фондтарын асып, әлегә тиклем күрмәгән экспонаттарны халыкка күрһәтәсәк, таныштырасак. Үзенчәлекле экспонаттарны инде без дә үз кунактарыбызга тәкъдим итәсәкбез. Әгәр дә бер нисә ел элек ул бер нисәүһен күрәсәктәр, әгәр дә бер нисә ел элек музейдар төне акциясында Бөтә дөньяга билдәле Ирәндек аюын күрһәтсәк, быелгы ел безнең истәлекле вакыйгаларга бай бит инде. Ул безнең легендар 12-нче кавалерия дивизияның оештырылуына 2 ел, Бөек Еңүгә 76 ел тула һәм Бөек Ватан һугышына 2 ел тулуына багышланган. Һугыш башлануга 2 ел шул сараларда инде, шул сектарда истәлекле вакыйгаларга арнап без дә экспонаттарыбызны күрһәтәбез. Ул 112-нче кавалерия дивизияның байрагы,
ул безнең музейның фондында һаклана. Ул Шаймуратов генералдың алтын медалы безнең экспозициялар төп урын алды һәм Бөек Еңүгә арнап ошо май көндәрендә инде без яңыртылган реэкспозиция үткән Бөек Ватан һугышы залын да асабыз. Онда үзенчәлек нимәлә? Яңа технологиялар кулланаһыгызмы, әллә яңа экспонаттар менән байтаһыгызмы? Онда фондта булган яңа экспонаттар да һәм технологиялар да урын аласак. Тамашасы өчен яңа экспозицияларда улар күрмәгән цветейменде предметтар, артефакттар урын аласак һәм яңыртылган зал. Иң беренчеләрдән булып, ошо безнең музейдар төне акциясында катнашучылар ул залды күрә алу бәхетенә ия буласак инде. Әгәр дә бу сараны онлайн карарга теләһәләр. Онлайн әлбәттә безнең 400дән ашу саралар планлаштырылган ошо музейдар акциясе төне сектәрендә. Кайһы бердәре реаль һәм онлайнда барасак, без ундай форматты ситтә калдырмайбыз, чөнки милләттәшләр, төрле тарафтарда яшәгән безнең ватандашлар, музей эше менән кызыксынучылар, улар безнең киңлектәргә, селтәрләргә инеп, кайһы бер экскурсияларда, кайһы бер күргәзмәләрдә онлайн карай аласактар. Ондай да мөмкинчелек буласак әлбәттә. Ысынлап та хәзер безнең тормышыбызга онлайн һәм офлайн дигән төшенчәләр еш инеп китте. Һәм кайһы бер зур гына фәнни форумдар, симпозиумдар шулай ук онлайн һәм офлайн форматта үтә. Апрель айында Милли музей секторында халыкара Башкортстанның Алтын Урда усурына караган тарихы буенча халыкара симпозиум үткәйне. Бына ошо симпозиум турында интекләбрәк белге килә. Нинди илдәр катнашты, күпме кеше катнашты һәм гомумән нинди темалар күтәрелде? Әйе, дөрес. Музей эше ул күргәзмәләр оештыру менән бер рәттән музей коллекцияларын исәпләү, хаклау буенча гына эшләр түгел, ул гыйльми эзләнүләр дә фондтарны өйрәнү максатында үткәрелә. Безнең музейда күп археологик кумарткалар фондтарда һаклана һәм ошо симпозиум секторында Геннадий Горустович менән Алексей Ничвалоданың монографияһы презентацияһы үтте инде һәм ул археологтар, галимдар безнең фондтар менән дә эшләне. Ниндидер һәгымта яһанлармы? Әлбәттә, һәгымталар да булды, резолюциялар кабул иттеләр һәм иң мөһиме ошо археологик кумарткалар, археологик тикшеренүләр, эзләнүләр үтә һәм бөтә тарих, археология менән кызыксынучыларга китап формасында я ошо симпозиум, конференция форматында yetkерелә. Дискуссиялар булды, кайһы бер һораулар буенча һәм кызыклы күргәзмәләр булдырдылар инде. Гыйльми белгечләр. Күрше төбәктәр менән дә, күрше төбәкләрнең музейлары менән дә хезмәттәшлек итәһез дә, шулай ук башка регионнарга сыгып, улар менән бәйләнешләрдә ныгытаһыз шикелле соңгы вакытта, шулай бит. Музейдар үзләре генә проекттар тудырһа, ул республика халкына гына билдәле һәм уларга гына төбәлә бит инде. Бездә Россия киңлегендә секташ региондарда музейдар даими актив эшләп килә һәм музей ара бәйләнешләр булдыру ул безнең юнәлеш булып тора. Һәм шул исәптән үткән елдан алып барылган эш һөҙөмтәһе булып, быел Ярсалының туган якты һәм тарихты өйрәнү музейында башкорттар Урал, Волга төбәгенең халыктары һәм мәдәнияте исемле күргәзмәһе асылу бәхетенә ирештек инде. Ул безнең Татарстан Республикаһында яшәгән милләттәшләр дә килеп күрә ала. Без дә үз максатыбыз итеп куйдык төрле интерактив программалар, лекториялар оештырып, мастер-класслар оештырып, даими социаль селтәрләр аша
ошо күргәҙмәнең тематикаһын байытып, тарихи мәғлүмәт биреп, күрше Татарстан халҡында һәм бөтә тарих, мәҙәниәт менән ҡыҙыҡһынған кешеләр өсөн дә рухи байлык, шулай рухи байлык булдырыу маҡсатында шундай интерактив программаларҙа булдырҙык. Ул күргәҙмә беҙҙең 24 апрелдән 29 июньгә тиклем эшләйәсәк һәм теләгән кеше барып күрә ала. Тиҙҙән 9 май Бөйөк Еңеүҙең 76 йыллығы. Бына был йәһәттән музейҙар нинди программа, нинди саралар әҙерләгән? Музейҙар был иҫтәлекле ваҡиғаларға бик етди, төплө әҙерләнә һәм төрлө батырлыҡ дәрестәре, хәтер дәрестәре, күргәҙмәләр асалар. Был көндө халыҡ өсөн инеү бушлай, музейҙарға күргәҙмәләр менән танышыу бушлай, ветерандар менән осрашыу, һуғыш дәүере балалары менән осрашыу кеүек саралар да ҡаралған. Был сараларға һеҙҙең барлыҡ филиалдарығыҙ шул иҫәптән Дим биҫтәһендәге 112-нсе Башҡорт кавалерия дивизияһы музейы һәм Черниковка биҫтәһендәге Хәрби дан музейы ла ҡушыла. Әлбиттә. Уларҙың бәлки айырым программалары ла барҙыр? Һәр бер музейҙың үҙенең айырым программаһы бар һәм шул сиктәрҙә эштәрҙе алып баралар. Дәүләт музейҙары ла, ҡала һәм район музейҙары ла. Шулай итеп, 9 майда һеҙ тамашасыларҙы көтәһегеҙ еңеү экспозицияларын ҡарарға, 15 майда һеҙ музейҙар төнөнә көтәһегеҙ. Ҡасан, сәғәт нисәлә башлана музейҙар төнө? Май байрамдарын 9 май байрамында әйткәс әйтеп үтергә кәрәк. Быйыл беҙҙең уҙайлы май каникулдар араһында инде 1-10 майға тиклем музейҙар үҙ эшен дауам итә һәм төрлө сараларҙа көтөп ҡаласаҡ. 9 май бөтә ҡала халҡында, ҡунаҡтарҙы ла Өфө музейҙарында һәм республикабыҙ музейҙарында көтөп ҡалабыҙ. 15 майға килгәндә? 15 майға килгәндә киске сәғәт 6-нан 11 төнгө 12-гә тиклем төрлө форматтағы сараларҙа көтөп ҡалабыҙ. Музейҙарҙың ишектәре асыҡ була. Музейҙарҙың ишектәре асыҡ. Программа социаль селтәрҙә музейҙар төнө Башҡортостанда 2021 тигән төркөмдә булдырылған һәм дөйөм программа менән һәр бер кеше таныш була ала инде. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Шулай итеп, хөрмәтле тамашасылар, киләһе аҙнала Республика музейҙары һеҙҙе музейҙар төнөнә Бөтә Рәсәй акцияһына саҡыра. Беҙҙең студияла Башҡортостандың Милли музейы генераль директоры Альбина Ярмуллина булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.